Ялгын музыка хәрби вальс белән башланды мәктәп укучылары арасында узган ожаган хәрби патриотик уеннары. Шараның тантаналы ачылышында укучыларны район җитәкчелеге, мәгариф идарәсе, хәрби комиссариат вәкилләре сәламләде. Я помню вот эти ощущения, вот этот командный дух, вот эти трудности и радости победы. Я вам очень завидую, что вот ваше поколение опять вступает вот в эти военно-патриотические игры. Бәйге берничә этапта узды. 2 яшь категориясе кечкенәләр һәм өлкәннәр ярышты. Быелгы ожаганда сорауларга җаваплар биреп, Россия тарихын белүләрен дә тикшерделәр укучылар. Шулай ук хәрби әзерлек дәрәҗәсе буенча да көч сынаштылар. Калашников автоматын сүтеп җыючы егетләргә дә күзе ярмый. Разборки, надо приступить. Малайлар, кызлар тирда төз ату буенча да үз осталыкларын сынадылар. Урамда ераклыкка граната ыргыту буенча да ярыштылар. Шулай ук төрле дистанцияләргә йөгерү, кулларда күтәрелү һәм башка сынауларда катнаштылар. Беренче урын алган командалар Зайданын зона этабында яклаячак. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.